сөюче дусларыбыз! Әйе, шагыйрь хаклы, 1000 кат хаклы. Бүген безнең җырларыбыз исән. Безнең бүген милләтебез исән, моңнарыбыз исән һәм шушы моңнарыбыз бүген сезне безнең белән очраштырды. Тагын бер кат хәерле кич! Менә ничә еллар дәвамында бөтен татар дөньясын иңләп атлаучы, бу еллар эчендә татар дөньясының иң мәшһүр милли-мәдәни проектлары дәрәҗәсенә күтәрелгән Ваһапов фестивале, моның ачык мисалы. Бу еллар эчендә Ваһапов фестивале Европа белән Азия буйлап, илләр белән илләр арасында, шәһәрләр белән шәһәрләр арасында, Милләттәшләребез арасында моңлы күпер салып узды. Казан, Ырымбур, Уфа, Екатеринбург, Санкт-Петербург, Түбән Новгород, Ижау, Чабаксар, Йошкар-Ола, Самара, Ульян, Пермь, Финляндия, Швеция, Германия, Польша, Литва, Эстония, Украина, Казахстан, Кытай, Америка Кушма Штатлары. Чиксез санарга була. Һәм бүген исә Рәшит Ваһапов исемендәге Халыкара татар җыры фестивале Мәскәүдә. Хуш килдегез, җыр-моң сөюче дусларыбыз! Сезне күрүебезгә бик шатбыз! Һәм менә шушы алкышларыгыз астында, дуслар, өзмичә алкышлагыз! Шушындый матур милли-мәдәни проектны дөньяга китерүче, җаны-тәне белән аның өчен янып йөрүче, безне сезнең белән очраштыручы, фестивальнең, проектның авторы һәм җитәкчесе, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Рифат Әхмәт улы Фаттаховның да әйтер сүзе бардыр, аны сәхнәгә дәшәбез. Көчле алкышлар, дуслар! Хәерле кич, хөрмәтле, кадерле дуслар, хәерле кич, Равил Калимуллович. Без сезне үзебезнең фестиваль исеменнән кайнар тәбриклибез. Чыннан да, Рәшит Ваһапов фестивале бөтен дөнья буйлап үзенең атлавын дәвам итә. Бу 11-12 ел эчендә без Россиянең 51, дөньяның Россиянең 51 төбәгендә, дөньяның 11 илендә булганбыз икән. Хәтер ялгышмаса, академик Дмитрий Лихачев болай дигән иде, Классика, это НЗ любой нации. Әйе, безнең төп максатыбыз, безнең бөек милли мирасыбызны пропагандалау. Рәшит Ваһаповлар, Илһам Шакировлар, Хәйдәр Бигичевлар традицияләрен дәвам иттерү һәм үстерү. Без ышанабыз, безнең милли җырларыбыз, милли моңнарыбыз булганда, халкыбыз чыннан да исән булачак. Без бүген сезгә үзебезнең иң затлы, иң зыялы әсәрләребезне тәкъдим итәчәкбез. Без бүген сезгә инде егерме-утыз ел татар сәхнәсенә хезмәт иткән остазларны, олпат шәхесләрне сәхнәдә дәшәбез. Без бүген бүген җыр сәнгатен җилдеп тартучы шәхесләрне сезгә алып килдек. Һәм, әлбәттә, инде менә яңа гына Рамис Габбасов кебек татар сәхнәсендә беренче адымнары ясаучы, әмма шул ук вакытта безнең традицияләребезгә тугры булыр дип өметләнгән яшьләребезне дә сезгә алып килдек. Мин ышанам, безнең менә шундый яшьләребез булганда һәм безнең бөек милли мирасыбыз булганда, менә шундый затлы, зыялы җырларыбыз булганда, Һәм шундый затлы, зыялы сәнгатьне аңлаучы, сезнең кебек тамашачы булганда, иншалла, безнең сәнгатебез дә, милләтебез дә исән булыр. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә, чыннан да безнең Ваһапов фестивале киң масштаблы олы проект. Бу, әлбәттә, җиңел генә бирелми. Һәм менә безнең фестиваль инде уникенче ел буйлап бөтен дөнья буйлап атлый икән, без иң элек Татарстан Республикасына, Республикабыз җитәкчеләренә рәхмәтле. Безне беренче көннән үк безнең беренче Президентыбыз хөрмәтле Минтимер Шәрипович Шәймиев күреп алды, яклап алды, ул безгә хәер-фатихасын бирде. Аңа бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә безнең Бөтен эшләребезне хуплап, безгә олы ярдәм итүче хөрмәтле Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка иң олы рәхмәтләребезне юллыйбыз. Без Татарстан Республикасы Хөкүмәтенә, Татарстан Мәдәният министрлыгына рәхмәтле, алар безнең төп оештыручыларыбыз. Ә бүгенге концертны исә менә шундый зур, матур залда сезнең белән бергәләп үткәрергә без, һичшиксез, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле вәкиллегенә иң беренче нәүбәттә бурычлы һәм рәхмәтле. Һәм мин хәзер бик теләп һәм рәхмәт хисләре белән бу сәхнәгә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле вәкиле, хөрмәтле Равил Кәлимуллович Әхмәтшинны чакырам. Рәхим итегез.